15 февральдә герой шагыйрь Муса Җәлилнең туган көне уңаеннан Татарстанның Милли музеенда төп нөсхә көне уза. Ел сайын 15 февральдә генә Җәлилнең нацистлар әсирлегендә иҗат ителгән моабит дәфтәрләре музей фондларыннан чыгарылып, җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителә. Бу көннең әһәмияте нидә һәм аны музейда ничек уздыралар? Әлеге бәйрәм тантанасының рухын безнең репортаждан карап тыя алырсыз. Әһәмияте бик зур. Подлинник дигән нәрсә, менә моабит дәфтәрләре чын барлыкта витринага куела. Һәр кем килгән кеше бу моабит дәфтәр белән очраша ала. Ул үзе зур нәрсә, чөнки Җәлил бит шул кадәр төрмәдә вакытта да, шул кадәр патриотик кайф белән язылган нәрсәләрен безгә тапшырды бит. Нинди генә авыр гына, нинди генә катлаулы юллар узмасын бу дәфтәрләр, алар һаман яши. Алар зур реставрация уздылар. Ул дәфтәрләргә яшьлекне кайтардылар алар. Муса Җәлил кулында нинди булган ул дәфтәрләр, ул язган вакытта. Шушы хәлне ул дәфтәрләрне кайтардылар. Bu belgeçler. Muzey bizning de danı bit. Muzey dәфтәрләрне саклый. Yılga bir tapqır dәфтәрләр шулай tirib халык арасына чыга. Рәхәтләнеп күпме халык музейга килә бу көнне. Барсы да дәфтәрне карыйлар. Musa Җәлилнең әсәрләрен белмәгән татар кешесе юктыр, алай гына димәс идем. Хәзер инде барлык халыклар да аны беләләр, үз телләрендә укыйлар. Бу инде безнең татарлар өчен бик зур горурлык. Менә шушы шигырьләрне фашист тоткынлыгыннан безнең илебезгә, халкыбызга кайтарып җиткергән шушы кичкенә генә мугҗизалы дәфтәрләр, алар әлбәттә безнең әдәбиятыбызның, халкыбызның шул кадәр кадерле нәрсәләре. Аларны музейда җиде бик астында дигәндәй шул кадәр тиешле температурада кадерләп кенә саклыйлар һәм ул елга бер генә тапкыр халыкка күрсәтү өчен куела. Алардагы шушы кайнар сүзләр ягымлы, матур, халкыбызның бүтән рухын чагылдыра торган сүзләр тере булып сакланганнар. Менә шушы мугҗизалы дәфтәрләрне күрү, минемчә, безнең халкыбызның һәр вәкиле өчен бик зур горурлык, кадерле дип саныйм мин. Сездә мине